Пакистанда Исламабадтагы махсус мәхкәмә хәрби генерал элекке илбашы Пәрвәз Мөшәррәфне дәүләткә хыянат итүдә гаепләде. Мөшәррәф 1999 елда хәрбиләр фитнәсе нәтиҗәсендә хакимияткә килде. 2007 елда Пакистанда гадәттән тыш хәл кертте. 1 ел соңрак хакимияттән бәреп төшерелде. Бүген ул ныгытылган иминлек шартларында утырышка үзе дә килде. Бүгенге көндә Мөшәррәф йөрәк авыруы белән Равалпинди каласында хастаханәдә дәвалана. Гыйракның Рамади каласында кечкенә автобуска утырган интихарчы хаус күперен шартлатты. Кимендә 7 кеше һәлак булды, 10-тән артыгы яраланды. Кичә булган бу шартлаудан соң әле дә күпер үтәрлек булмаслык итеп җимерелгән. Әл-Каидага бәйле сугышчылар Анбар вилаятында инде 5нче күперне шартлата. Сугышчыларга каршы чаралар Рамади, Фаллужа һәм вилаятның башка шәһәр авылларында гыйнвар башыннан бирле дәвам итә. Беларустагы оппозиция активисты Анатолий Лябечка урам җыеннары кагыйдәләрен бозуда гаепләнеп 15 тәүлек төрмәдә утырып чыкты. Чыгышына аны дуслары, бердәм ватандашлар фиркасындагы тарафдарлары һәм журналистлар каршы алды. Үзенең төрмәгә ябылуын ул Беларус хөкүмәтенең акылдан язганын күрсәтү белән аңлатты. Казакстанда Астанадагы Русия илчелеге каршында узган җомга көнне Русиянең һава торышын тикшерүче ракета төшеп шартлауына ризасызлык белдереп урам җыены узды. Анда катнашучылар Русия ракетасыннан түгелгән агулы матдәләр мөхиткә һәм тирә-якта яшәүчеләрнең сәламәтлегенә зыян китерәчәк дип белдерде. Пикетчылар Русия ракеталарының Казакстан җирләрендә очыруга протест белдерде. Тифлистә халык совет чорыннан соң Грузияны җитәкләгән беренче президент Звият Гамсахурдиевның кабере янына җыелды. Гамсахурдиевгә бүген 75 яшь тулган булыр иде. Аның улы әтисенең сәер үлемен яңадан тикшерергә чакырды. Гамсахурдиев 1993 елда сәер шартларда үлде. Ул үзенә кул салган дип игълан ителде. Төньяк Гыйракта бер анадан 5 ир бала туган, һәрберсе 600 грамм авырлыкта. Балаларга пәйгамбәр һәм аның 4 хәлифә исемнәре кушылган: Мөхәммәд, Әбүбәкер, Өмәр, Отман һәм Али. Малайларның бәхетле әтиләре балалары һәм әниләренең сау-сәламәт булганнарын белдерде.